Эфирда Саба дулкыннары телевидениесі. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Бәйрәм кешендә атна информацион программасын башлыйбыз. Безнең бүгенге чыгарылышта. Нәтиҗәләр ясалды, киләчәккә яңа бурычлар куелды. Татарстан Республикасы Дәүләт Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашында район советы утырышы булып үтте. Эш күрсәткән ирне ил онытмас. Бүген ватанны саклаучылар игътибар үзәгендә. 21 февраль көнне район мәдәният йортында Саба муниципаль район советының утырышы булып үтте. Анда узган елгы эш нәтиҗәләре хакында сүз барды. Район советы эшендә Татарстан Республикасы Дәүләт Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Тулырак алдагы материалда. Парламент җитәкчесе иңелек Саба муниципаль район башлыгы Рәис Миннеханов узатуында Сатыш авылындагы мәдрәсәләр тарихи музеенда булып, мондагы экспонатлар белән танышты. Бу гади генә музей түгел, ул уникаль экспонатлар һәм заманча технологияләрне үзендә туплаган. Безнең Сатыш авылында шундый матур музей ачылышы көтелә инде. Безнең бу музейны ачылышка инде бик күптән әзерләндек. Максатчан программа буенча мирас наследие дип Безнең 2013-16 елларда реставрация булды шушы зданиягә, һәрбер кирпечне алмаштырдылар дип әйтә алабыз инде. Һәм менә 2017 елларда без русча әйтмешле музификация булды. Һәм шушы бинаны, мәдрәсә бинасын, 19 гасыргы мәдрәсә бинасын безне музейлаштырдылар. Билгеле булганча, бай тарихы булган Сатыш авылы турында күптән түгел китапта дөнья күрде. Музей хезмәткәрләре аны җитәкчеләргә бүләк итеп тапшырды. Эшлекле сәфәр байлар сабасындагы сөт продукцияләре җитештерүче каймак кооперативы белән танышып дәвам итте. Биредән творог, каймак, йогурт, катык һәм башка төрле продуктлар җитештерелә. Фәрит Мөхәммәтшин кооператив эшчәнлегенә югары бәя бирде. Сөт бәяләре төшүгә дә карамастан, эшне шушы рухта дәвам итәргә, халыкны чиста үзебездә җитештерелгән продукция белән тәэмин итәргә өндәде. Район советының чираттагы утырышы алдыннан район мәдәният йортында Дакар супермарафонында җиңгән КамАЗ мастер командасы пилотлары Эдуард Николаев һәм Андрей Каргинов аграр көллият яшьләре һәм район активы белән очрашты. Дакар марафоны команда турында таныштырдылар. Очрашуга килүчеләрнең сорауларына җавап бирделәр. Үзләре белән алтын бедуин сынында алып килгәннәр. В этом году мы участвовали на очень сложном юбилейном Дакаре, 40-е издание, где действительно Дакар в этом году был непростым, сложным. Знают это все, многие задают очень много вопросов. Именно в том плане, что для нас это особенный год. В этом году исполняется 30 лет команде. И эта победа для нас была необходима, так как она еще и была 15-й. Поэтому мы делали все, чтобы победить, чтобы привести золотого бедуина, первое место именно к нам в республику, к нам в страну. Да, в нашей команде 160 человек работает. Это именно спортивная команда, которая создает технику, сама на ней выступает, ну и привозит победы. Мы готовимся к гонке «Шелковый путь», которая пройдет в этом году в июле месяце. Старт у нас будет в Китае и финиш у нас будет на Красной площади в Москве. Инде Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин эшлекле сәфәрен дәвам итеп мәдәният йорты каршында оештырылган җитештерүче предприятиеләр күргәзмәсе белән танышты. Шулай ук Сабага кунакка килгән Дакар супермарафонында җиңгән КамАЗ мастер командасы белән күрешеп, һәр ярышта җиңү китерүче машинаны да карады. Мәдәният йорты спорт залында урнашкан авыл хуҗалыгы һәм сәнәгать предприятиеләре җитештергән товарлар күргәзмәсе дә кунакта зур кызыксыну уятты. Аннан соң мәдәният йортында Саба муниципаль район советының чираттагы сессия эше башланды. Аның эшендә Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин, депутат Геннадий Глушков, Татарстан Республикасы буенча салым федераль хезмәте җитәкчесе Марат Сафиуллин, башка министрлык вәкилләре һәм район җитәкчеләре, ветераннар, Саба аграр көллияте укучылары катнашты. Көн үзәгенә бер мәсьәлә куелды. 2017 елда районның социаль-икътисади үсеш нәтиҗәләре һәм 2018 елга бурычлар турында. Узган 2017 елда районда башкарылган эшләр турында тулы анализ видеофильм аша күрсәтелде. Узган хисап елында тулаем җитештерү һәм хезмәт күрсәтүдән район 12 миллиард 375 миллион сумга якын табыш алган. 2016 ел белән чагыштырганда үсеш дәрәҗәсе 105% тәшкил итә. Моны авыл хуҗалыгы, сәнәгать, төзелеш, сәүдә, хезмәт күрсәтү оешмалары тәэмин иткән. Предприятиеләрнең тутырыклы эшләве, халыкны эш белән тәэмин итүгә, хезмәт хакын түли алуга, бюджетка салымнарның вакытында килеп керүенә этәргеч бирә. 2018 елга да олы бурычлар куйды Рәис Миннеханов. Бу исә гаиләләрне саклау,
яклау, балалар туыны арттыру, районда тормыш-көнкүреш шартларын яхшырту, юл төзелешләрен дәвам итү, белем бирү, телләр өйрәнүне камилләштерү, сәламәт яшәүне тәэмин итү өчен чаралар планын арттыру, җитештерү, эш урыннары булдыру кебек һәм район икътисадын ныгытучы мәсьәләләрне үз эченә ала. Парламент җитәкчесеннән республика планына район үзәгендә бер урта мәктәп салдыру, йөрәк-кан тамырлары авыруларын дәвалау үзәген, инвалид балалар өчен районда район-ара тернәкләндерү үзәген төзүдә булышлык итүен сорады. Сессия эшендә Евроакцент җәмгыяте җитәкчесе Сергей Красавин эшчәнлекләре белән таныштырды. Шәмәрдән авыл җирлеге башлыгы Айдар Гәрәев яшьләрне авыл җиренә җәлеп итү, авария хәлендәге торакларда яшәүчеләр һәм күп балалы гаиләләр мәсьәләләрен күтәреп чыгыш ясады. Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин районның 2017 елда башкарган эшчәнлегенә уңай карашын белдерде. Социаль-икътисади үсештә алга китеш нык сизелә дип ышанып әйтәм, диде ул. Шулай да хәл ителәсе мәсьәләләр дә бар. Саба районы төрле яктан караганда үзенең үсешен күрсәтә. 16-17 елларда эшләнгән эше менән нәтиҗә ясалып күзгә күренеп тора. Социаль объектлар төзелеше, юллар төзелеше һәм халыкны эш белән тәэмин итү яңа бәләкәй формалар белән дебаты безнең малый средний бизнес күренеп тора. Ләкин әле эшләр бар. 7 пунктка рейтингта аска төшкән сәламәтлек саклау мәсьәләләре районда, больницалар эшләү районда, эшсез калган халыкта кимеми. Бу карасаң яңа формаларын табыла, ләкин аның саны кимеми. Республика уртага алганда Саба районының күбрәк. Һәм әйтик, кеше белән эшләү кирәк. Һәр өйрәнергә безгә гомуми Саба гына районы түгел, халыклар белән эшләп, ничектер яңа тәрбия биреп, бу базар мөнәсәбәтләренә ничектер кешене дә боза башлады кебек. Нигә дигәндә, менә самообложение дип әйтәбез, халыкның катнашу, үзенең бәләкәй родинасында, бәләкәй туган җирен тәртипкә салуда республикада бик актив китте бу мәсьәлә. Саба районы киметте. 16 белән 17 чагыштырганда аерым кешедән 200-300 пенсиясыннан җыеп алып, шунда президент әле шуның өстемә 4 сум 1 сумга өстәп, күп кенә эшләрне эшләргә буладыр. Менә зиратларны карап, урамнарны карап, клубларны карап, тәртипкә салып, мәктәпләрне, башкаларны. Бу тәрбия дигән сүз. Аны былай да эшләрбез, программалар республикада эшлиләр, ләкин үз катнашы белән эшләнгән эш кыйммәтрәк була үзенә. Ул үзенең балаларына да тәрбия булып тора. Менә шушы мәсьәләләргә игътибар итеп эшләсәләр, 18 ел моторны иттереп тамамларлар. 2018 елда җиңел булмас, диде парламент башлыгы һәм тырышып эшләү бурычын куйды. Район советының чираттагы утырышы үз хезмәтләрендә зур уңышларга ирешкән райондашларыбызга хөкүмәт бүләкләрен, район башлыгы мактау грамоталарын тапшыру белән төгәлләнде. Яңа 2018 елга аяк баскач Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миңнеханов катнашында һәр авыл җирлегендә халык җыеннары булып үтте. Соңгылары халык күпләп яшәүче Шәмәрдән һәм Саба шәһәр җирлегендә булды. Шәмәрдән авыл мәдәният йортына халык зал утырып килгән иде. Гомумән биредә халык бик бердәм. Иң элек залда утыручылар Татарстан Республикасы һәм Саба районнарында 2017 елда башкарган эшләр турында ролик карадылар. Шәмәрдән авыл җирлеге башлыгы Айдар Гәрәев еллык эшкә хисап тотты. Чыгышта төрле социаль учрежденияләрнең эшчәнлеге слайдларда яктыртылды. Чыгышта шулай ук демографик хәл турында да мәгълүматлар бирелде. Шәмәрдән район үзәгеннән кала иң ире торак пунктларның берсе. Биредә оешмалар, предприятиялар салым түләүне үз вакытында башкара. Эшмәкәрлекне соңгы елларда күпкә җәелдереп җибәрделәр. Шулай ук үзара салым акчасына эшләнгән эшләре бездә сөендерә, диде докладчы. Шәмәрдәндәге балалар бакчалары, лицей, сәнгать мәктәбе филиалы 2017 елда республикада үткәрелгән конкурс һәм фестивальләрдә катнашып, призлы урыннарны яулаган. Җыенда катнашучылар алдында Шәмәрдән участок инспекторы Ленар Әхмәтшин, Саба һәм Теләче районнары буенча янгын куркынычсызлыгы буенча дәүләт инспекторы Айнур Галимуллиннар чыгышы да игътибар белән тыңланды. Район башлыгы Рәис Нургалиевич Миннеханов Шәмәрдәнлеләрнең сорауларына җаваплар бирде һәм башкарылган эшләренә рәхмәт әйтеп, алдагы бәйрәмнәр белән тәбрикләде. Узган дүшәмбедә Саба район мәдәният йортында байлар сабасында яшәүчеләр белән җыен булып узды.
Анда төп докладны Соба шәһәр җирлеге башлыгы урынбасары Расих Хәсәнов ясады. Узган ел ноябрь референдумы нәтиҗәләре буенча җыелган үзара салым акчасының нинди максатларга тотылуы хакында ассызыклады ул. Безнең әле вакытташ түшәлмәгән тыкрыкларыбыз, эшләнеп бетмәгән басмаларыбыз калды. Шулай ук Урта Саба зираты кыймасын тулысынча тотып алуны планлаштырабыз, дип ачыклык кертте ул. Хисап чорында шәһәр җирлеге биләмәсендә оешма предприятиеләрнең эшчәнлеге төп икътисад күрсәткечләреннән чыгып анализланды. Сәнәгатьне алганда, Соба тәрәзәләре, Евроакцент Соба, Соба икмәк җәмгыяте, Абубакиров шәхси предприятиеләрендә җитештерү һәм хезмәткә түләү 2016 ел күрсәткечләре белән чагыштырганда шактый арткан. Ә менә Автодор предприятиесе башкарган эшләр күләме 2016 елга карата 118%-ка арткан һәм хезмәткә түләүдә 11%-ка арткан. Бу инде бик яхшы күрсәткечләр. Җыенга килүчеләрнең тәкъдимнәре дә булды. Сабалар үзләрен борчыган мәсьәләләр буенча чыгыш ясадылар. Мәктәп укучыларының иминлеген өчен борчылып, район үзәгенең тимершык ягыннан урап уза торган юл буйлап җәяүләр өчен сукмак салу, транспортның хәрәкәт тизлеген киметү, юл аша чыгу билгеләрен кую, карт агачларны кисү һәм шулай ук мәктәптә малайлар һәм кызларның сыйныфларга аерып укытуга кагылышлы сорауларны да алдан ук әзерләп килгәннәр иде. Шулай ук җыенда электрон коммуналь түләүләр өлкәсендә дә үзгәрешләр хакында сүз барды. Казаннан килгән Энергосбыт бердәм исәп-хисап үзәге җәмгыяте директоры Марат Миннебаев чыгыш ясады. Халык алдында шулай ук янгын күзәтчелеге бүлеге начальнигы Айнур Галимуллин, полициянең участок вәкаләтлесе Илнар Нигъмәтҗановларның чыгышлары да игътибар белән тыңланды. Кичә Казанның Җиңү паркында мәңгелек утка чәчәкләр салдылар. Бөек Ватан сугышында ватанны яклап һәлак булган хәрбиләрне искә алырга Татарстанның барлык муниципалитетларыннан да делегацияләр килде. Бу Татарстан тарихындагы иң зур акция. Моңа кадәр шулай оешкан төстә бөтен районнар белән ватанны саклаучылар көне алдыннан хәрбиләрне искә алмый идек. Бүген яңа традициягә нигез салынды дип уйлыйм, диде Татарстан Республикасы хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министры Илмира Зарипова. Мәңгелек утка чәчәкләр кую тантанасында 46 делегация, 43 муниципаль район, шул исәптән Саба районы һәм Казан, Чаллы шәһәрләре муниципаль берәмлекләре, шулай Республика хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгы вәкилләре катнашты. Бу атнада Теләче районына Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Әхмәтов эш сәфәре белән килде. Министр Теләче муниципаль районы башлыгы Илдус Зарипов урындагы җитәкчеләр озатуында районда үтүче спорт чараларының барышы белән танышып, район советының 21-нче сессиясендә катнашты. Теманы алдагы сюжет дәвам итә. Эшлекле сәфәр иң элек Батыр спорт комплексында РСФСРның спорт мастеры, Татарстан Республикасының атказанган фермеры Сәгыйд Гыниятуллин призына үтүче көрәш бәйгесен ачып җибәрүдән башланды. Марат Әхмәтов тантаналы ачылышта Иганәчегә милли көрәшне үстерүдәге хезмәте өчен Көрәш федерациясының рәхмәт хатын һәм истәлекле бүләк тапшырды. Сәгыйд абый үзе кечкенәдән милли көрәшкә гашык кеше була. Бүгенге көндә ат үрчетү белән шөгыльләнсә дә, спортның бу төренә булган мәхәббәтен саклап яши. Безнең көрәш бәйгеләре безнең район оешканнан бирле оешып килә. Хәзер инде быел менә 26 ел. 26 ел. Монда безнең инде иң бәләкәй малайлар. Алар инде мәшәк яшьтән башлыйлар. Аннан соң Илһам Хәсән кеше балалар инде ул группаларга, аннан соң шуннан кирпетләр инде көрәшкә алар арасына. Ни өчен балалар арасында оештырырга уйладыгыз менә әлеге көрәш бәйгесен? Аларны спортка тарту максатыннан эшләнәме бу? Инде бу инде әйткәнчә бу инде иң бәләкәй малайлар, иң беренче башта менә шушы безнең районда инде шушы мен председатель көрәшә башлыйлар. Аннан соң бездә тагын безнең районда бик күп көрәш оештырыла инде. Аннан соң шуны күчәдә инде алар арасына. Биредә 2000-нче һәм аннан да яшәрәк малайлар 25, 30, 32, 36, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 85 килограмм һәм аннан да югарырак үлчәү категориясында милли көрәш, кызлар билбау көрәше буенча көч сынашты. 2009 елдан көрәшә башладым. Минем тренер
Залерев Фенис. Тагын Менә бүгенге бәйгедә нинди үлчәү категориясында көч сынашачаксыз? бүген 50 килограмм үлчәү авырлыгында көрәшәм. Республикада Билбау көрәше буенча 3нче орын алдым. Татарча көрәш буенча 3нче орын алдым. Алга таба җитәкчеләр 2017 елның 24 ноябрендә ачылган яңа Теләче арена боз сараенда Теләче авыл җирлеге кубогына үтүче хоккей турнирының барышын күзәтте. Заман таләпләренә туры китереп эшләнгән спорт корылмасына да министр югары бәя бирде. Теләче район советының 21 сессиясын башлап җибәрер алдыннан район мәдәният йорты фойесында авыл хуҗалыгы продукциясе, төрле кул эшләнмәләре, районда җитештерелүче продукцияләр, төрле проектлардан торган күргәзмә белән танышу булды. Олы Мәтәскә авыл җирлегенең Лесной бистәсе клубы каршында оешкан бүләк түгәрәгенә йөрүчеләр тарафыннан чигеп эшләнгән кулъяулыкларда үзенә җәлеп итте. ТССРның 100 еллыгы уңайыннан чигелгән исә җитәкчеләргә бүләк итеп тапшырылды. Теләче яшь районнарның берсе булуга да карамастан республика күләмендәге күрсәткечләре яхшы. Кайсы гына өлкәне алсаң да, һәрберсендә алга китеш сизелә. Район башлыгы Илдус Зарипов үз чыгышында һәр тармакның эшчәнлегенә тукталып, анализ ясады. Күрсәткән ярдәм өчен республика хөкүмәтенә районның кураторы, Татарстан Республикасы транспорт һәм юл хуҗалыгы министры Ленар Сафинга да рәхмәт сүзләрен ирештерде. Марат Әхмәтов үз чиратында кайбер күрсәткечләрне тагын да яхшыртуны, аеруча авыл хуҗалыгы буенча беренче унлыкка керүне бурыч итеп куйды. Сезнең талант, тырышлык белән бу мөмкин эш дип белдерде. Район бик оешкан, дөрес аның җыйнаклыгы да инде үзенә күрә аңа бер җирлек бирә андый. Һәм район һәр нәрсәгә менә үзенә хас бер кыюлык белән, тәвәккәллек белән тотына белә, һәм матур оешкан хәлдән эшләп чыга белә район. Инде югыйсә шундый булмаса, район менә үзе аерылып чыккан вакытына бирле мондый матур үзгәрешләр биредә була алмас иде. Ул бит инде олы йортка ни кирәк булса, кече йортка да шул кирәк. Менә теләчеләр үзләренең шушы тормыш ихтияҗларын башкаларын да куып тотып, хәтта инде үзак күп еллар дәвамында мөстәкыйль яшәгән районнардан да узыбрак итеп матур гына эшләп яшиләр һәм киләчәккә дә менә алар кыю максатлар белән авыл хуҗалыгы буенча ул миңа бигрәк тә якын тармак. Районның чорында булды проблемалар инвестор белән. Хәзер менә яңа җитәкчеләр, яңа хуҗалар, яңа милекчеләр таптык ул хуҗалыкларга. Хәзер авыл хуҗалыгы буенча да кыюрак максат куярга вакыт җитте һәм һичшиксез мин алар моңа сәләтле дә дип саныйм, алар моны булдырачаклар да. Сессия эшендә дәүләт бүләкләрен тапшыруда булып үтте. 5 бала анасы Әнисә Гыйниятова ана даны медале белән бүләкләнде. Авыл хуҗалыгы өлкәсендә эшләүче Рөстәм Габдрахманов, Рамил Каримов, Татарстан Республикасының атказанган механизаторы, Фәния Саттарова Татарстан Республикасының атказанган терлекчесе исеменә лаек булды. Узак еллар масса күләм мәгълүмат чараларында эшләгән Теләче информ агентлыгы баш мөхәррире урынбасары райондашыбыз Фәнил Нигъмәтҗанов Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре исеменә лаек булды. Мин Савар районы Шаңар авылында тудым. Шунда үстем, шунда тудым, шунда үстем һәм Улы Шаңар урта мәктәбендә урта белем алып, аннары армия сафларында хезмәт итеп Сарытау шәһәрендә һәм инде 1988 елда Казан дәүләт журналистика, социология һәм психология факультетына укырга кердем. Шунда 5 ел уку дәверендә республика газеталары белән, шулай ук район газетасы, Саба таңнары белән хезмәт итеп укыдык, эшләдек инде. Аннары укуны тәмамлагач беренче ел Мәгърибәт газетасында эшләдем. Шуннан соң инде монда Теләче районы яңадан оештырылды, торгызылды инде әйтергә кирәк. Һәм инде монда эшкә чакырдылар мине яңа районга, яңа газетка инде. Менә шуннан соң инде 26 ел биредә хезмәт куям. Район ишканнан бирле инде. Эшләү дәверендә инде төрле вазифалар башкарырга туры килде инде. Бүлек мөхәррире, хәбәрче буларак та, аннары инде редактор урынбасары кына соңгы елларда эшлим инде. Шундай вазифаларны башкарырга туры килде. Журналистның Наринаның язма әзерләү, газетларга, булмасын телевидениегә, булмасын радиога инде форматта булмасын матур, укылышлы язмалар әзерләү. Без инде һөнәребез буенча инде фермага да барабыз, мәдәният йортына да керәбез, юлларда да йөрибез. Анда инде барысы да бар.
йокысыз төннәр дә инде, шақырымлы юллар да, төрле һава торышы, җил, яңгыр, кар, буран бар дип тормыйсың, кирәк булгач барасың, язма әзерлисең, анда төшерәсең инде. Менә шундый иҗат белән янып узган гомер дип уйлыйм инде менә шуны. Бүгенге бүлекне инде үземнең эшенә зур бәя, мәртәбә дип саныйм. Рәхмәт, эшемне район җитәкчелеге, шулай район халкы күрде, шулай инде зур бәя бирделәр. Һәм инде бу алга таба да инде киләчәктә матур итеп эшләргә үзенә күрә бер стимул бирә инде бу. Күрше Теләче районы тулы канлы тормыш белән яши. Яңа заводлар халыкны күпләп эш урыннары белән тәэмин итә, эшмәкәрлек белән шөгыльләнүчеләр дә артуга таба. Бүгенге көндә 48 фермер хуҗалыгы бар, шуның 14-те сөтчелек белән шөгыльләнә. Райондагы җирнең 7% исә фермерлар тарафыннан эшкәртелә. Мәгариф, мәдәният, медицина кайсы гына өлкәне алсаң да барысы да киләчәккә зур уңышлар, ныклы адымнар белән атлый. Хәер, камиллекнең чиге юк. Моның шулай икәнлеген теләчелеләр аңлап эш итә. Моннан 29 ел элек 1989 елның 15 февралендә Совет гаскәрләре Афганистан җиреннән чыгарылып бетерелде. Әлеге дата уңайыннан Шәммәрдән лицейында ил бурычы ирләр иңендә дип исемләнгән көндезге әдәби аш үткәрелде. Хәтер әдәби кафесында оештырылган чарадан әзерләнгән сюжетка күз салыйк. Шәммәрдән лицейында әфганчылар белән берлектә үткән чара иң элек 10 укучыны юн армия сафларына алу белән башланып китте. Хәтер әдәби кафесында үткән кичә исә әфган чоры хатирәләрен искә төшерде. Ә ул хатирәләр еллар үтсә дә онытылмыйлар, бәлки йөрәк яраларын тагын да тирәнәйтәләр. Великам Әхмәдуллин мәсәлән сугышның иң беренче көннәрендә 1979 елның 27 декабрендә үк әфган җиренә аяк баса. Инженер-сапер ротасы командиры буларак 1981 елда каты яраланганга кадәр биредә була ул. Балаларны шушындай чараларга җәлеп итүе бик урынлы. Но кино, китапларда бер дә дөрес язылмый. Хезмәт итәргә туры килде инде иң кайнар ноктасында Кандагарда. Кандагарда. Исегездә булса әле безнең гаскәрләрне чыгаргач та Татарстан авиалиниясының бер экипажы узак кына тоткында булды, анда пленда булды. Аларны освободительләр чыгардылар да ил 76 самолеты, по-моему. Шуның татар җегете тоткыннан азат ителгәч Россия герое исеме бирелде. Ул хәзер Казанда яши әле ул. Шәм яктысында алып баручылар һәм катнашучылар тарафыннан бик матур, эчтәлекле шигырьләр, Әфган сугышына кагылышлы саннар һәм фактлар яңгырады. Кичәдә Әфган сугышын кичеп кайтучыларның балалары, оныклары да катнашты. Гөлзифа һәм Ришат Нурисламовларның оныклары Әмир чыгыш ясады. Нурисламовлар яшь совет белгечләре буларак Әфганстанда төзү, төзекләндерү эшләре алып баруда катнашалар. Мин хәрби кеше идем. Без килгән вакытта яңа завод төзеләдер. Анда Афганистанда, biz элек Афганистаннан Үзбекстанга, СССРга газ ала идек. Афганистанның 20% ние доходы шушы biz газ сатып алганнан табышы Афганистан. Шуңа күрә biz анда яңа завод төзелде. Яңа заводка яңа кешеләр кирәк булды, эшләп бетерергә. Һәм мин анда электростанциядә эшләдем. Без чөнки самолет двигательләре белән эшләгәчтән анда электростанция самолет двигателе белән эшләйдер. Мин ул эшләрне беләдем. Шуңа күрә безне моннан шундый специалист буенча җибәрделәр. Һәм без анда шул заводны да, шәһәрләрне дә, халыкка да электроэнергия биреп тәэмин итеп тордык. Бик авыр булды. Башта ул хәтле авыр булмады, аннан соң инде безнең кешеләрне дә урлый башладылар. Таба алмадылар аны. Анда бөтен эшне кайгырасың, уйлыйсың, чөнки анда вакыт күп, эшне эшлисең, үзеңнең әйтик тормышта бит хозяйствоң булмагачтан, эш турында да һәм тормыш турында гына күбрәк уйлыйсың. Һәм үзе шуннан инде Гөлзифа турында да уйларга туры килә, чөнки урамга чыгу һәм хатын-кыз булу анда менә мөселман еле булгачтан бик катлаулы бит инде хатын-кызларга. Шуңа күрә безнең
контракт буенча эшләгән эшчеләрдән Гөлзифа кебек ике генә хатын-кыз эшләде. Берсе переводчикның хатыны, Гөлзифа врач буларак аны калдырдылар. Булай бер специалистның да хатыннары эшләмәгән дә. Ул бер үзе 2 ел ярым менә шунда эшләде. Ул инде эшләгән дәврдә гражданский халыкларга да как врач аларны нитендә карап сөйләп итте бөтен нәрсәләрне. Һәм солдатларда киләдер, аларны да шулай врачебный помощь белән булышып нитеп тормыш итеп алып барды. Бик исемә төште. Җылап утырдым. Күңелемә барып җитте бөтен нәрсә. Менә мондый мероприятие беренче мәртәбә күрәм. Монда булдым инде. Зур рәхмәт. Оештыручыларга бик зур рәхмәт. Кичәдә катнашкан әфганчы Халид Әшәрипов интернациональ бурышын мото-маневрчылар группасында Кайсарда үти. Кызыл йолдыз ордены белән бүләкләнгән әтисенә улы Булат чәчәк бәйләме тапшырды. Фәнис һәм Тәбрис Вәлиевләр игезәкләр. Алар икесе бергә Әфганстанда хәрби хезмәттә булалар. Фәнис Вәлиевнең кызы Әдиләнең чыгышы бер кемне дә битараф калдырмады һәм ул күзләрне яшькә чылатты. Без әти белән бу чараларда бик еш катнашабыз. Бу кичәгә атна буе әзерләндек. Әнигә көн сайын шигырьне сөйләдем. Әни бик борчылды. Бу кичәгә әзерләнергә фотографияларны Тәбрис абылардан алдык. Еллар үтәр, тарих кабат үзенең үткәненә әйләнеп кайтып, Әфган сугышына үз бәясен бирер әле. Хәтер әдәби кафесында яуда һәлак булган якташларыбызны да искә алдылар. Әлеге кичәне үткәрүдә Шәмәрдән лицей коллективының зур көч һәм күңел җылысы бирүе күренеп тора иде. Бу кичәгә без менә безнең бик көчле үзебезнең библиотекада эшләүче Альфира Хатовна бар. Ул менә шул сценарийны ул төзеде. И без аңар булыштык. Менә бергә, шулай итеп бергә так син Дилис шуны эшлисең, син шуны эшлисең дип менә балаларны шуңа балалар кирәк, шулай кирәк. Улай дип, аның Лейса Мазитовна бик күп өлеш кертте бу эшкә. Риздәк Завлны безнең һәм үзебездә инде менә һәрбер солдатлар белән эшләү минемездә шигырь сөйләүчеләр Альфира Хатовна өстендә менә шулай итеп шуның җиткердек инде. Менә безнең мәктәптәге балалар бик талантлы балалар, бик актив балалар. Молодцы, аларга менә бер әйтү җитә. Алар менә без катнашабыз дип торалар. Мин барлык ир-атларны, военрукларны, бөтен ветераннарны, сугыш ветераннарын, Афганистан ветераннарын һәм барлык егетләрне 23 февраль белән котлыйм һәм аларга тазалык, саулык, байлык, иминлек теләп алам. Барысы да әйбәт булсын. Кичә ахырына якынлашты, ләкин бер кем дә таралырга ашыкмады. Һәр кем үзенең хисләре белән уртаклашты. Кичәдәге җылылык, ихласлык күңелләргә күчте. Авыл җирлеген тагында үстерү, яшь белгечләрне җәлеп итү максатыннан районыбызда арендалы торак дәүләт программасы буенча яңа йортларны төзеп, яшь белгечләрне яшәү урыны белән тәэмин итү эше дәвам итә. Яңа хуҗаларга ачкыч тапшыру тантанасы шушы көннәрдә генә Саба шәһәр җирлегенең Урта Саба авылында булып үтте. Арендалы торак дәүләт программасы буенча Урта Саба авылында 3 йорт сафка бастырылган. 2016 елда булачак йортларның җире формалаштырыла. Төзелеш эшләре 2017 елның яз айларында башланып китә. Йорт хуҗаларына ачкычларны тапшыру тантанасында Саба шәһәр җирлеге башлыгы урынбасары Расих Хасанов, җаваплыгы шикләнгән Урта Саба җәмгыяте директоры Габделхай Зайнетдинов һәм төзелеш эшләрен башкарган җаваплыгы шикләнгән балык бистәсе Универсал строй, җаваплыгы шикләнгән Гафел җәмгыяте вәкилләре авыл халкы катнашты. Без менә бүген шушы 3 квартираны ачып җибәрдек. Менә беренчесендә безнең агроном җегет үзенең җәмәгате белән яшәтән була. Ансы Самат Ленар бик булдыклы, тырыш җегет, яшь җегет. Әлегенә шушы январь ахырында өйләнештеләр. Алга таба да шушында, шушы өйләрдә матур итеп яшәп, мул бул тормышта яшәп, балалар күбәйтеп үстереп, җәмгыятькә файдалы эшләр башкарса яхшы булыр иде.
Гөлия һәм Ленар Саматовлар әле агымдагы елның гыйнвар аенда гына гаилә корып җибәрә. Киек авылы егете 2014 елда Казан аграр университетын тамамлагач, урта саба җәмгыятенә агроном булып эшкә кайта. Тормыш иптәше Гөлия район финанс бюджет палатасында бухгалтер вазифасын башкара. Яңа төзелгән гаиләгә өр-яңа торак. Бүген Саматовларның сөенече эшкә сыймый. Бүген безгә шушы йортның ачкычларын тапшырдылар. Без бик шат. Bütün уңайлыклары да бу йортта бар. Үйләре җылы, зур. Шушы урта саба авылында эшләп торырга бик җайлы инде. Җитәкчеләргә бик зур рәхмәт. Шу ачкычны тапшырганнары өчен. Алга таба дагы аларга да саулык, сәламәтлек. Эшләрендә, тормышларында уңышлар. Район хакимиятенә бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Безгә шундый яқты, зур илләр төзегән өчен, алга таба дагы игелеген күреп, эшләргә һәм яшәргә өчен. Балаларның шатлыгын уртаклашырга әти-әниләр дә килгән. Һәр заманда яшь гаиләләр дәүләтнең ярдәменә мохтаҗ. Авыл җирендә төпләнеп калгач, үзләренә дә шушы юл аша үтәргә туры килгән. Менә шундый йортлар салып биргәнгә хөкүмәткә рәхмәт иң беренчедән. Ondan sonra bu elektronik şunday нәрсә бар инде, менә безнең үзебезнең дә Хурамшин Фәнисар Шайхразевич салып бирде, безнең үзебезгә дә теге тора башлагач бит инде кирәк кая булса да әйтергә, шунда эшләгәч эшләп бирде. Шундай җиткереп бирде инде. Ondan sonra үзеңнең тырышлыгың белән калганы эшләнә. Бу йортларда инде шундый матур эшләнгән, бүтән нәрсәсе җиренә җиткерелгән. Рәхмәт хөкүмәткә. Биредә заманча йортта булырга тиешле барлык уңайлыклар да бар. Җиһазларның да иң яхшылары урнаштырылган. Икенче йорт ачкычын кабул итеп алган Алмаз Идиятов шушы авылда склад мөдире хатыны Илсияр бәләкәч балалар бакчасында эшли. Беренче йорттан аермалы буларак бу йортның эчендә мунча да эшләнгән. Өченче йорт исә булачак хуҗаларын көтеп кала. Рәхмәт төзүчеләргә, Рабна Универсал Строй һәм Алим үзенең фирмалары төзегән үйләр, менә шушындый яхшы хәлдә сдавать ителделәр, срогында сдавать ителделәр. Бүтән мебельләре, су канализацияләре кергән, чыккан. Рәхмәтемне әйтәсем килә менә шушы ике строительный компанияга. Шулай ук монда бу үйләргә инде лаеклы авыл хуҗалыгында эшләүчеләр кирделәр. Берсе шушы урта саба авыл сабаның урта саба бригадасында эшләүче агроном җегетебез. Ул шушы көннәрдә генә семьялы булып, җәмәгате белән, хатыны белән дип әйтәйгәндә, шушында авылның лаеклы кешеләре рәтенә пропискага тоже шушында торып яшәячәкләр. Икенчесендә инде Алмаз, аның инде өйләнгән, 2 баласы бар. Тоже шушында Общегзавскалат булып эшли. Һәм өченчесендә инде әле шушы көннәрдә генә билгеле булыр дип торабыз инде. Әле монда авыл хуҗалыгында эшләүчеләр, монда бөтенесе үз семьялары, үз үйләре белән торганлыктан, әле өченчесе пока резервта тора торган була. Ну барбер инде шушы урта саба авыл бригадасының тапшырылды инде бу. Шушы 3 үй. Бу инде безнең хөкүмәтебезгә бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Шушы авыл хуҗалыгында эшләүчеләрне бик зур поддержка инде бу урысчалап әйткәндә. Алга табаларга шушы нигезләре тыныч булып, балалары күп булып, исән-сау тигезлектә яшәргә ясын дигән өметтә каласы килә инде. Урта Саба авылында бүгенге көндә 62 хуҗалык исәпләнә, 126 кеше яши. 10 балага исәпләнгән балалар бакчасы, уен майданчыклары да бар. Бу ел су кертү эшләрен тамамлауны максат итеп куйганнар. 2018 елда исә арендалы торак дәүләт программасы буенча 2 йорт байлар сабасында төзелер дип көтелә. Җырлы моңлы балачак, яшь талантларны барлау, аларны зур сәхнәгә җәлеп итү максатыннан балалар иҗат үзәгендә Йолдызлык 2018 конкурсының район туры булып үтте. Шушы көннәрдә балалар иҗат үзәгендә Созвездие Йолдызлык 2018 конкурсының район туры булып узды. Әлеге бәйгедә районыбызның мәктәп укучылары һәм балалар бакчаларына йөрүчеләр катнашты. Чыгыш ясаучы балаларда да,
Jonathan ата-аналарда да дулкынлану сизелде. Әлеге мәртәбәле бәйгедә катнашучыларга зур әһәмият бирелә. Бәйге иң сәләтле балаларны үзенә җыя. Катнашучыларның күбесе соңыннан сәнгать юлыннан китә. Бүген безнең инде менә созвездие йолдызлык республика фестиваль конкурсының сойлап алу туры бара. Сойлап алу турында әлбәттә инде безнең мәктәпләр һәм инде балалар бакчаларыннан катнашулар, иҗади коллективлар һәм инде аерым номинациядә чыгыш ясаучылар. Бүген инде безнең бара 4 номинация буенча, монда вокаль ансамбльләр, вокал соло, хореография һәм инде конферанс номинациясы буенча. Балаларыбыз әлбәттә бик сәләтле, бик талантлы һәм инде менә иңнәре безнең инде узачак республика зона этабына, республика фестиваль конкурсының зона этабына алар инде Балтачта чыгыш ясаячаклар. Әлеге фестиваль конкурс безнең районда 15нче тапкыр үткәрелә. Бу инде традицион киң масштабтагы конкурс. Үзенең традицияларын дәвам итә һәм яшь талантларны барлый, яшь йолдызчыкларны барлый дип әйтергә кирәк. Бәйге вокал соло, вокал ансамбль, конферанс һәм хореография номинацияләрендә үтте. Җиңүчеләр Балтачта үтәчәк зона турында катнашачак. Саба районында мәктәп укучыларын моделляштыруга, техник иҗатка тартуга зур әһәмият бирелә. Робот техникасы берләшмәләрендә балалар бик теләп шөгыльләнә. Алар өчен төрле бәйгеләр оештырыла. Республика күләмендә яулаган җиңүләргә дә нигез техника иҗат түгәрәкләрендә салына. Узган атна ахырында балалар иҗат үзәгендә үткән Junior Skills стандартлары буенча мобиль робототехника компетенциясендә район чемпионаты булып узды. Чемпионатта районның робототехника берләшмәләреннән 3 команда катнашты. Саба гимназиясе, Юлбат төп мәктәбе укучылары бу юнәлештә иң нәтиҗәле шөгыльләнүчеләрдән. Шикше Иштуган мәктәпләре дә быел яхшы нәтиҗәләре белән сөендерде. Без ноябрь айында бардык инде робототехника буенча, ул атала безнең мобильный робототехника дип. Балаларга бирелә 3 төрле задание. Балалар шушы 3 төрле задание роботны төзегән түгел, шул вакытта роботның төзелешен проектын зайчайтырга тиешләр алар. Шул вакытта бирелә аерым бер задание буенча 2 төрле задание. Һәм шуннан балалар утып, алар шундый дәрәҗәгә җитәр. Беренче урынга кайттылар безнең балалар. Дөрестән дә бүгенге көндә безнең робототехника безнең районда бик тәгән алга китеш тапты. Буның инде төп сәбәпчесе булып безнең районда төрле яшлар үтү һәм төп аның сәбәбе инде безнең олимпиада һәм шулта Junior Skills чемпионаты. Безнең инде ноябрь айында без гимназиясе балалары белән Junior Skills чемпионатына барып кайттык һәм безнең өлкәләрендә беренче урын алдылар. Һәм шул юзайны шул вакытта безнең икенче елга да әзерлек кирәк бит инде, уже аңа бүгеннән тотынырга кирәк. Шул максаттан без быелны менә бүгенге көндә җыйдык бөтен авыллардан робототехника түгәрәгендә йөрүче балаларны һәм аларның сәләтләрен күрү, әгәр дә ниндидер өйрәтү булса, киләчәктә нидер методик ярдәм күрсәтү йөзеннән дип без бүген шушы ярышны уздырабыз. Чемпионатның судьялары Саба гимназиясеннән Фидан Хафизов һәм Юлбат мәктәбеннән Инияз Дәүләтшин кагыйдәләр белән таныштырдылар. Иң зур осталык ул беренче командный, командада бердәмлек. Икенчесе ул без уйлап чыгарган заданиены дөрес итеп шишеп, дөрес итеп заданиены эшләп чыгарга тиеш. Бүгенге көндә инде роботның төп максаты төсләрне аерып, тиешле үзе төсе булган стеллажга барып кую. Мәсәлән, яшел төс күрә икән, яшел төсен яшелгә алып барып куярга тиеш. Зәңгәр төсен зәңгәргә, кызылны кызылга. Һәм иң кызыгы шул, алар алдан кубикның ни төстә икәнен белмиләр. Кубиклар буталачак. Робот техникасы белән шөгыльләнүче укучылар ярыш мәйданчыгыннан күздә алмады. Роботларның төсләрне аеруы, тиешле ноктага барып җитүе куандырса, биремне үти алмавына чын күңелдән борчылдылар. Укучыларның мавыгып шөгыльләнүләре күренеп тора. Үз куллары белән җыйган роботларның йөреп китүе, төрле биремнәрне үтәве алар өчен иң мөһиме. Без башта программа төбез, аннары роботны җыябыз. Безнең мәктәптә әле быел гына килде генә роботлар. Бу робот үзем bir saatte yine sürdürüp ülgür buldu. Programların yeri 4 saat әзірек туры келді. Hem jiu büyük әзірек ауырые. Biz məktəbdə бірінші ел ендері біз бекер атып берем. Шоңа мында. Команда бізде 2 малай, 4 қыз.
алдан ук әзерләндек әйбәтләп. Чемпионатта нигездә 6-7 сыйныф укучылары катнашты. Шулай да Юлбат төп мәктәбе кызларының сынатмыйча чыгыш ясауларын әйтеп узарга кирәк. Иштуган мәктәбе укытучысы Тимур Бырханов исә иң кечкенәләрне роботлар белән шөгыльләнүгә җәлеп итә алган. Призлы урынны алмасалар да, киләчәкне кайгырту үз нәтиҗәсен алдагы елларда бирергә тиеш. Младшие дети проявляют очень большой интерес к кружку робототехника. Даже на примере себя я могу сказать, что младшие дети, они все-таки более настойчивы в этих делах. У них очень хорошо развито воображение, у них получаются очень хорошие роботы. Старшие классы тоже ходят на мой кружок робототехника, но они уже пишут программы, более сложные вещи. Там, где у нас программирование, даже в старших классах это изучается. А вот детям младших классов интересно собирать роботов руками. Ярыш нәтиҗәләренә килсәк, беренче урында Юлбат төп мәктәбе, икенчедә Саба гимназиясе, өченче урында Завод Нырты урта мәктәбе. Театр яктылыкка, нурга илтә. Бу атнада безнең районга Туфан Миңнуллин исемендәге Түбән Кама дәүләт драма театры гастрольләр белән килде. 19 февральдән 21-нә кадәр алар Лесхоз бистәсендә, Измә, Юлбат авылларында һәм Байлар сабасында булды. Көндез балалар өчен Ефим Чеповецкийның иң күңелле көн әкиятен тәкъдим итсә, кичке якта райондашларыбыз Нәбирә Гыймадинованың Сихерче премьерасын карарга ашыкты. Нәбирә Гыймадинованың Сихерчесе моңа кадәр Кәрим Тинчурин исемендәге театрда, Башкортстанның Нур театрында, Минзәлә драма театрында уйналган. Әмма соңрак ул репертуарлардан төшеп кала. Туфан Миңнуллин исемендәге Түбән Кама татар дәүләт драма театры аңа яңа сулыш биреп кабат сәхнәгә кайтарган. Спектакльнең режиссеры Татарстанның халык артисты, атказанган сәнгать эшлеклесе Марсель Салимҗанов исемендәге премия лауреаты Рөстәм Галиев. Безнең театрыбызда труппа 23 артисттан тора. Һәм инде бүгенгесе спектакльдә барлык театр артистлары да катнаша дисәм, бер 3 артистыбыз гына бу спектакльдә катнашмыйлар инде. Мин үзем бу генге спектакльбездә Сәвиләнең апасы Сәрвәрне уйныйм. Һәм инде бу Сихерче спектаклен бит инде белгәнегезчә Нәбирә апа Гыймадинова язды. Аны инде миңа калса бик нык яраталар һәм аның һәрбер язылган менә шулай иҗади эшен нык яратып кабул итәләр. Дөньяны завод, фабрикалар баса, тимер атлар җирне, очкычлар һаваны, кораблар суны пычрата, ә кешеләр һаман сайын табигатьтән читләшә. Үзләре дә шуннан яралганнарын оныталар, урманнарны, чишмәләрне саклап калырга теләүчеләргә сәерсенеп карыйлар, кушамат тагалар. Сихерче спектаклендә дә убыр кушаматлы карчык дару үләннәре җыя, чишмәне карый. Авыл халкы гына аның бу гамәлен аңламый. Гаҗәеп көчкә ия булганлыктан аны Сихерче дип атап авылдан куалар. Убыр ролен башкарган Гүзәл Шамарданова яшькә бәйле рәвештә бу минем иң авыр рольләремнең берсе ди. Без Нәбирә апаның әйтәсе сүзләрен җиткерергә тырышабыз инде бу спектакльдә. Табигатькә мәхәббәт, хәзер бит кешелексезлек, табигатьне без хөрмәт итмибез, табигать белән дөрес куллана белмибез. Безнең төп максатыбыз кешене табигатьне яратырга, табигатькә омтылырга, табигатьнең бар биргән нигъмәтләреннән куллана белергә. Убырдан күп кенә әйбергә, давалау үзлекләренә өйрәнгән аның дәвамчысы нечкә күңелле, гүя башка планетадан килгән Сәвилә исемле кыз да табигатьне яхшы аңлый. Шуңа күрә аңа да авылда Сихерче дигән кушамат тагыла. Табигатькә, сөйгән ярга, туган җиргә, ата-анага, балага булган мәхәббәт, хисләр дәрьясына алып кирип китә торган күренешләр, кискен борылышлар, буларның барысында тамашачы үз итте. Сәвилә ролен башкаручы Гүзәлия Рашитованың бу беренче җаваплы роле икән. Ул да сәхнәгә борчылып чыкты. Сабалылар район мәдәният йортында үтүче һәр төрле концерт, театрны көтеп ала. Бу спектакльдә дә зал тулы иде. Бик яратып йөрибез, Аллага шөкер. Җай чыкканда, баралганда барырга тырышабыз. Балаларыбыз билет тапкан итеп бирәбез, өйдә инде аныклар карыйбыз. Киләбез, Аллага шөкер, йөрибез. Бик матур безнең клубыбыз, йөрибез. Бөтен чарага да барырга тырышабыз, Аллага шөкер. Мәдәни чараларга бик теләп йөрибез. Безнең клуб хезмәткәрләре, мәдәният хезмәткәрләре бик тырыш, күңелле чараларны үткәрергә бик
тырышып әзерләнәләр. Халык бик теләп йөри. Бу мөмкин булганда ихтыяҗына карап йөрергә тырышабыз мәдәният чараларына карарга. Туфан Миңнуллин исемендәге Түбән Кама Татар дәүләт драма театрының һәр актеры үзенә бирелгән рольне зур һөнәри осталык белән башкарды. Ә гастрольләре әле дәвам итә, тик башка районнарда. Ә хәзер спорт яңалыклары хакында. Байлар сабасындагы спорт комплекста Әфган җирендә һәлак булган райондашларыбызны искә алып, волейбол ярышлары булып үтте. Теманы алдагы сюжет дәвам итә. 15 февральне без сугышчы интернационалистлар көне дип билгеләп үтәбез. Шушы көннәрдә Саба үзәгендәге спорт комплексында Әфган җирендә һәлак булган райондашларыбызны искә алып, волейбол ярышлары булып узды. Быел ул 25-нче тапкыр үтте. Ярышларга район җитәкчеләре, әфганчылар, армия сафларыннан кайткан солдатлар, мәктәп укучылары килгән иде. Иң элек алар Әфганстанда һәлак булган якташларны 1 минутлык тынлык белән искә алдылар. Безнең район егетләре, шушы сугышта катнашкан район егетләрен истә тотып, һәр вакыт аларны хөрмәт итеп яшибез. Киләчәктә дә бу волейбол турниры сүрелмәсен иде. Әфганстан сугышында ул тарихта безне кереп калды, ул тарихта калачак та. Әйтәләр бит инде тарихны белмәгән кеше ул белмәгән киләчәге юк дип, шуңа күрә без шушы сугышта булган вакыйганы истә тотып, һәр вакытта да белеп яшәргә тиеш. Ә инде бүгенге турнирга килгәндә, барыгызны да хөрмәтләп сезгә исемлек саулык, илебездә, илебездә тынычлык булсын. Һәм инде сезгә, бу спортсменнарга сезгә әйтим уңышлар бу турнирда. Матур итеп, күмәкләшеп, бергәләшеп, аралашып бу турнирны үткәрегез. Көчлеләр бу турнирда җиңсен, калганнарны инде 2нче елда бу максат булсын, шушы турнирны отабыз дип. Мондый очрашулардан, Әфган темасы кагылган һәр чарадан Фәнис Вәлиев та читтә калмый. Ул үзе дә Әфганстанда хезмәт иткән кеше. Районыбызның волейбол уеннары федерациясе рәисе. Районда традицион рәвештә быел инде тәүге тапкыр шушы истәлекне күргә башлап волейбол турнирында дөресен әйткәндә, менә сөйләшеп тордык, 25-нче тапкыр волейбол турниры быел үтә. Без моның өчен бик шат, рәхмәтлебез барыгызга да. Менә сезгә барып торабыз да, үзебезнең яшьлегебезгә төшенәбез. Шуңа күрә үзегезнең яшьлегегезнең кадерен белегез. Киләчәктә сез дә солдат бурычын үтәячәксез. Мондый афәтләрне барыгызга исәнлек саулык, бүгенге ярышларда бары тик уңышлар, нык санлы барыгызга. Уеннар башланганчы егетләр Саба үзәгендәге әфганчылар һәйкәленә веноклар салдылар. Ә аннары уеннар башланып китте. Көн узын барган ярышларда районыбызның төрле төбәкләреннән килгән командалар көч сынашты. Җиңүчеләр дә, җиңелүчеләр дә булды. Әмма уенчыларның барысында Әфган темасы берләштерде. Еллар тыныч, дөньялар имин булсын. Әфган җире ишек каккан һәр гаиләгә сабырлык телибез. Хөрмәтле телевизор караучылар, одна информацион программасы шуның белән тамам. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җирле бүләк тапшыруы урын алачак.